Әйтегез әле, пожалуйста, болар нинди өлешләр керткәннәр соң бу байлар? Бу Хусаиновлар. Братья Хусаиновы. Братья Хусаиновы, бит. Алар бер исключительный кешеләр булганнар. Менә что интересно, үзләренең гомерләрен башлаганнар суслик җомыранның теге әйберен сатып, тиресен сатып. Йомран тиресе сатып. Ие, поэтому алар кличкалар суслик булган. Шунда шуннан башлап җибәрәләр. Аннан соң инде алар шулхәтле бай булалар, первый купцов, первый гильдия керәләр. Шулхәтле байлыкка. И шуна күрә Әхмәт бай әйткән, мин 4 ел укыдым мәдрәсәдә, укый яза белмәдем, значит, виновата не я, а само образование. Надо менять вот этот стиль образования, кадимизмнан җәдидизмга күчәргә кирәк дигән. И бөтен нәрсәсен җибәрә көчен на образование. Он содержал более 200 школ. 200 школ. Аларга литература Бу по Оренбургской области или по России? По России, по России. Построил более 40 мечетей, более 40. Любой мечеть, который в России есть, әйтсәң, аның өлеше бар. Мин аның турында диссертация яздым, кандидатский яздым. Мәдрәсә, роль мәдрәсә Хусайн в формировании, возрождении мусульманского образования в Оренбургском крае дигән минем диссертация. Мин 14 елны Казанда Академия наук Республика Татарстанда якладым аны. И бер өлешен, бер главасын яздым, откуда появился Хусаини. Күпләр уйлыйлар, Хусаин, это там Хасан Хусаин, там шиитлар тегеләр була. Юк, это совсем, это Хусаинов. Фамилиясе Шарипов булса, Шарипия булганнар там. Хусаиновлар булган, шуңа күрә алар Астрахань мәчетен салганда булган, Владикавказ мәчетендә участвовали, Нижний Новгород, Оренбург, Актүбә, Казан, Москва, Питер. Москва, Питер, любой җирдә аларның өлеше Мин менә бу Габдулхак хәзрәт Саматовның мәрхүмнең китабында Татар байлары дигән мецен, болар бит меценатлар булган бит инде. Меценат минем аңлавым буенча бай бит ул суыра гына, ә меценат ул уже бирә, уже отдача китә, обратный процесс. Болар салганнар монда караван-сарай, ремесленное училище в Оренбургта, аннары соң шифахана, мәчетләр, менә шулар салдырганнар дип. Карагыз әле, беләсезме, нәрсә, кроме этого, вот она салган өч этажный мәдрәсә, таких мәдрәсә всего дүрт була Россиядә. Это Хусаиния, Оренбургда, потом Расулия Троицкида, Галия Уфада и Мухаммадия Казанда. Дүрт мәдрәсә такой, который известный, который выпустил очень влиятельных людей того времени. И шул Хусаин Ахмадбай говорил, я ни одной копейки не потрачу ни на богоугодные дела. Аллаһ теләмәгән җиргә бер тиен дә, Аллаһ кушмаган җиргә бер тиен дә не потрачу. И говорил, то, что умеет делать другие, я тоже должен уметь. Поэтому бөтен нәрсәне ул, у него получался. Что интересно, он построил вот трехэтажный медресе, а в то время так надо было, чтобы построить медресе, обязательно надо было мечеть. Рядом построил вот этот мечеть, ну, ул Хусаин мәчетен, и бит. Что интересно, полностью мәдрәсәне содержал, укытучыларга, стипендия студентларга, для дальнейших куда-то Каирга учиться, Стамбулга ехать, аларны отправляли учиться там, Казанга, КГМУга, теге академиклар булсын, тегеләр болай, студентларга, все это. И после себя оставил вакфное имущество. Что такое вакфное имущество? Он купил Нижний Новгородта, Уфада, Казанда, Оренбургта строящие теге торговый центрларда какие-то ряды. Два ряда, три ряда выкупал при постройке еще. Договаривался с этим строителем. Вот я вначале вкладываюсь в бизнеска. Или два-три этих покупал гостиницы, номерларны. Все это вакфное имущество переводил. Что делал вакфное имущество? Создал попечительский совет из влиятельных людей, которые в Оренбурге. И вот это вакфное имущество акчалар, которые давали аренду, допустим, гостиниц, номердан, торговый рядлардан, все это аккумулировался и собирался в год 50 тысяч рублей. Ну, более 50 тысяч. В то время за 2-3 рубля можно было купить целую корову. Ике сумга, өч сумга. 50, 50 меңгә, смотрите, сколько стадо коров дигәнне можно было. Столько денег попечительский советка ежегодно килеп төшә торган булган. А попечительский советка приходили письма с области и не только. Анда просим безгә вот с одной деревни перейти в другую деревню, без в обход ходим, нам нужен мост. Попечительский совет рассматривал заявление, говорил, выделить на постройку моста сюда. Берәүләр әйткән, безнең суга йөрибез тегендә кое юк, ул попечительский совет рассматривал, да, в этой деревне построить, вырыть мост, вырыть колодец, колодец. Икенчеләр әйткән, мы хотим хадж, моны отправить хаҗга. Өченчеләр теге, как бы, монарга стипендия түләргә, бу баладан бер күп киләчәге бар, моның будущее есть. Ему надо оплачивать за границу обучение, чтобы он монда приехал и стал великим человеком. Ана монда для постройки мечети, монда для содержания, монда для школы, монда для покупки литературы. Все вот этот попечительский совет разбирал, да, и акчаны выделял. Монда пожарда целая деревня сгорел, помощь деревне. Монда потонули, монда то есть какие-то катаклизм. Бөтен нәрсәдән шул әнә шушы акча фондтан килеп, попечительский совет просто распределял. Вот так, как бы сказать, уникальный кеше булган, к сожалению, в 1906 году похоронен Казанда, аның зиратта аның кабере дә бар теге. Нәрсә, ике брат. Бу үзенең фотографиясеннән алып ясаганмы или? И, үзенең фотографиясен әнә монда язган рәссам Мидхәт Подмарев дигән безнең Оренбургда бер художник яшәде. 97 елны алып, шул аның фотографиясеннән срисовал дигән. То есть фотографиядан сделал большую как бы. Ә калган братлары турында билгеле түгелме? Калган братлары Ганибай, Махмудбай, алар похорон безнең Оренбургда. Монда зиратта, Орский зиратта. Ну, самый ниләр, главныйлар бу булган инде. Главныйлар бу булган. Бу Атланбай, как бы этот. Яхшы, яхшы ликбез булды безгә, рәхмәт, хәзрәт. Моны рөхсәт итсәгез, YouTubeка куям инде, Горизонт УФК каналына. Рәхмәт.